Киттек дуслар алга, һәм инде әлбәттә Марат Мухин белән бергә иҗат иткән иң яраткан җырларыбызның берсен сезгә җырлап үтәсе килә. Урладым дуслар, әйдәгез әле. Беренче мәхәббәтләрне искә төшерик. Киттекме? Төннәр буе йокы керми, баш ватам уйлый. Йөрәгем өзгәләнә бит, бер сорау мине борчый. Синең мәхәббәтне ныклап яулар өчен нинди гамәлләр кылырга? Урладым, минем тынычлыгымны урладым. Тетрәндереп күңел кылларын, бар дөнья өстен аска әйләнде, башым әйләнде. Урладым, минем тынычлыгымны урладым. Тетрәндереп күңел кылларын, бар дөнья өстен аска әйләнде, башым әйләнде. Аны күргәч череп китәм, каушап калам тотлыгам. Төннәрен язган сүзләрне әйтә алмыйча утырам. Нигә миңа гына язмыш бүләк иткән мәхәббәтнең катлаулысын? Урладым, минем тынычлыгымны урладым. Тетрәндереп күңел кылларын, бар дөнья өстен аска әйләнде, башым әйләнде. Урладым, минем тынычлыгымны урладым. Тетрәндереп күңел кылларын, бар дөнья өстен аска әйләнде, башым әйләнде. Язмыштан сораган идем, мәхәббәт килсен диеп. Хыялым тормышка ашты, меңәрчә артып килә.